Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студия Галина Хисматуллина, исәннәрмесез? Зур чокыр булган урында машиналар күпләп зыян күргән. Машина йөртүчеләргә чыгымнарны кем капларга тиеш? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Шәшәк кибетләрендә алма төшәр урында юк. Хатын-кызларга нинди бәйләннәр бүләк итәләр, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Гыз күперендә 15 машина зыян күрде, сәбәбе чокырлар. Автомобиль хуҗалары юл читенә чыгып тәгәрмәчләрен алыштырырга мәҗбүр булды. Бу хакта урыннан видеоязманы безнең редакциягә шәһәрдәшебез Андрей Казаков юллады. Ул 6 мартта әлеге хәлнең шаһиты була. Машина йөртүчеләргә килгән зыянны кем капларга тиеш? Сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Плотина, направление город Казань, выезд из набережных Челнов. Әлеге видео язма 6 мартта кичке сәгать 8 тирәсендә төшерелгән. Тәгәрмәчләре чокырга эләгеп, күп кенә автомобильләргә зыян килә. Меняют колеса, кто-то друзей ждет с подъемниками, с домкратами, кто где как, короче. В сторону Казани я ехал полчаса назад, машин 15 точно стояло, колеса меняло. Безнең төшерү төркеме килгәндә бирдә инде кызу эш бара иде. Чокыр булган урынга машиналар килеп туктаган, эшчеләр чокырны ямау белән мәшгуль. Строй инженеринг компаниясе вәкиле сүзләренә караганда, юл өслеге температура үзгәрүгә бәйле бозыла. Чокырларны ямау эшен бүген генә башламадык. План буенча эшлибез, диделәр юлчылар. Алар әле машиналар зыян күргән урынга җитмәгәннәр иде. Юристлар әйтүенчә, машиналар зыян күргән очрак юл транспорт һәлакәте буларак теркәлә. Моның өчен автомобиль йөртүче ЮХИД идарәсенә мөрәҗәгать итәргә тиеш. После данной фиксации водителю необходимо разобраться, к кому относится данный участок дороги. То есть либо это городское управление, либо это районное управление, и уже непосредственно к собственнику земли обращаться с претензией для компенсации своих повреждений и для восстановления автомобиля. Обычно это делается в судебном порядке после того, как автомобиль проходит техническое свидетельствование, то есть производится экспертиза повреждений. Юл хәрәкәте иминлеге инспекциясында әйтүләренчә, инспекторларга әлегә зыян күргән машина хуҗаларының нибары 2 генә мөрәҗәгать иткән. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Халыкара хатын-кызлар көне уңайнан 8 һәм 10 марта көннәрендә Татарстанның күп функцияле үзәге филиаллары эшләми. 9 марта шимбә исә алар өчен гадәти эш көне булачак. 30 мартта Чаллының Витязь спорты комплексында мөселман яшьләре арасында Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте кубогына татарча көрәш һәм кул көрәше буенча 11-нче бөтен Россия берләштерелгән турниры була. Ярышлар милли көрәшне һәм кул көрәшен актив тормыш рәвешле алып бару, яшьләрдә чыдамлылык һәм түземлелек тәрбияләү максатыннан спортчыларда дуслык, кардәшлек мөнәсәбәтләрен ныгыту өчен оештырыла. Мөселман яшьләре арасында узучы турнирның төп үзенчәлеге катнашучыларның намаз гыйбадәтен белүләре буенча әңгәмә узулары тора. Турнир ахырында үз төркемнәрендә җиңүчеләр арасында җирәбә уздырыла. Турнирның иң олы бүләге хаҗга юлама, шулай ук дипломнар һәм акчалата призлар тапшырылачак. Җиңүче команда Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте кубогына ия була. Ярышларда катнашу өчен 18 яшь тулган булу, тиешле физик әзерлеккә ия булу һәм табиб рөхсәте булу шарт. Шәшәк кибетләрендә иртәдән үк халык өзелми. 8 март бәйрәме алдыннан ир-атлар хезмәттәшләрен, якыннарын сөендерергә ашыга. Быел нинди чәчәкләр актуаль? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Курчак театры тукталышында урнашкан җир асты кичүе чәчәкләр белән тула. Сатучылар, ир-атлар иртәдән бирле өзелмиде. Күбесе бүген хезмәттәшләрен котларга ашыга. Сегодня я поздравляю сотрудниц, а завтра уже любимую женщину. В основном тюльпаны, конечно. Розы уже как бы это там 14 февраля или там день свадьбы, день рождения, а 8 марта это праздник тюльпанов. Традиционно белые цветы на все праздники я и дарю. С тех пор, как женился, каждый праздник белые цветы дарю. Һәркем үзенә ошаган букет сайлый, шулай да флористлар язгы чәчәкләргә игътибар бирергә киңәш итә. Вот эти местные, вот эти с Краснодара привезены. Тюльпаны очень хорошие, такие вот высокие. Свежие. Заготавливаем, ну, как говорится, делаем заказ заранее на 8 марта. А так в основном Ижевск, это калужские они,
И местные с Чистополя, там в теплицах. Лучше на 8 марта дарить весенние цветы. Тюльпаны, ирисы, нарциссы. Розы, как говорится, в любое время все равно можно на день рождения подарить. Сатучылар букетларны кесе калынлыгына карап җыеп бирә. Берничә төрле чәчәкләрдән кыйммәтле композиция ясарга да, гади генә бәйләм сатып алырга да мөмкин. Иң мөһиме хатын-кызларның кәефе күтәрелсен. Гүзәл Габдуллина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Нуриевлар клиникасының шаулы бүлігі бірінші юбилейін білгілеп өте 5 жыл дауымында медицина үзәгі бәбі алып қайтырға теләген ғаиләләргә ярдәм ите, эко процедурасыны һәм йөклелекне алып бару программасын гамәлгә ашыра. Клиникада шулай ук төрле анализлар бирергә мөмкин, үзи тикшерүен үтеп була. Татарстанда репродуктив сәламәтлек өлкәсендә хезмәт күрсәтә торган беренче шәхси клиниканы 2003 елда Казанда Ильяс һәм Наил Нуриевлар ачты. Бүген Казан шаудан тыш клиника бүлекләре Ижау һәм Кировта да эшли. 5 еллык эшчәнлек дәвамында Шаулы филиалы Көнчыгыш Татарстанның репродуктив сәламәтлек үзәгенә әйләнгән. Монда Түбән Кама, Алабуга, Менделеевск, Минзәлә, Сорманнан тыш, башка шәһәр районнардан да киләләр. Шаулы клиникасына якынча 6000 пар мөрәҗәгать иткән. Миссия клиники заключается в том, чтобы жители набережных Челнов и соседних районов получали медицинские услуги мирового уровня здесь, не покидая Татарстана и родного города. А главное для нас – это здоровые дети у наших пациентов. Биредә Казандагы Нуриевлар клиникасында тәҗрибә туплаган югары дәрәҗәле табиблар хезмәт итә. Ирләр нәселсезлеге белән көрәшүгә дә зур игътибар бирелә. Белгечләр фикеренчә, бу соңгы арада киң таралган күренеш. Клиникада эмбриология лабораториясе да бар. Результативность оценивается по проценту забеременевших пациенток. В среднем этот процент у нас стоит около 34%. Это зависит от возраста пациентов. То есть если пациенты у нас старшая возрастная группа, старше 40 лет, этот процент будет, конечно, существенно ниже. Если пациентка молодая, до 30 лет, этот процент будет выше. Булачак әниләр өчен психолог йөклелекне алып бару буенча махсус курслар үткәрә. На курсы можно записаться у нас 23-й неделе беременности. И чем ближе к родам проходят курсы девочки, тем более они жаждут получить знания, потому что чувствуют, что уже скоро-скоро им нужно будет попадать в роддом, и они хотят узнать скорее, что же там будет и что же их ждет. Помимо просто теории, у нас еще есть занятия по практике, где мы учимся дышать, мы в разных позах, учимся проживать схватки, и все повторяют, и вот стараются так вот подготовиться хорошенько к роддому. Нуриевлар клиникасы пациентларны ГЭС бистәсе Габдулла Тукай яр буе 1-4 йортында һәр көнне иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр көтеп кала. Балык деликатеслары кулай бәядән Экспокама күргәзмә үзәгендә Камчаткадан балык һәм уылдык дип аталган ярминкә уза. Экспокама күргәзмә үзәгенә килүчеләрне искиткеч хуш исләр каршы ала. Камчаткадан балык һәм уылдык павильонында балыкларның 35 төре тәкъдим ителгән. Шул исәптән чавыча, нерка, белорыбица, кижуч, палтус та бар. Она не выращенная, дикая рыба, ее только отлавливают. Чавыча слабосоленая, селедочка слабосоленая, остальное у нас все горячего холодного копчения. Коптят ее на ольхе, на дубе, на вишне. Хәтта иң таләпчән сатып алучылар да чавыча һәм белорыбицаның тәмен бәяләячәк. Өстәвенә балык алыштыргысыз микроэлементларга, омега-3 май кислоталарына бай. Шулай ук Чаллы халкына сыйфатлы уылдык та тәкъдим итәләр. Аппетитная, свеженькая. Ну, красавица рыбка. И аромат хороший, на запах пришла. Это я в подарок купила. Камчаткадан балык һәм уылдык павильоны Экспокама күргәзмә үзәгендә 10 мартка кадәр эшләячәк. Деликатеслардан авыз итәргә һәм якыннарыгызны сыйларга ашыгыгыз. Бу сезгә ишкәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Барлык хатын-кызларны халыкара хатын-кызлар көне белән котлап, мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Отдаем все шубы по себестоимости на праздничные распродажи к 8 марта. Большие размеры в наличии. Рассрочка до 36 месяцев. Только с 8 по 10 марта в Экспокаме. Новая коллекция Nordwind с терморегуляцией в ТЦ «Арзан». Первый этаж – павильон 43 и второй этаж – павильон 39. Nordwind. Окружаем вас теплом.